Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Вассалату вассаламу аля набийна Мухаммад ва асхабиһи аҗмаин. Иннал хамдалиллахи нахмадуху ва настаъинуху ва настагъфирух ва нуъмину бихи ва таваккалу алейхи ва нагъузу биллахи мин шурури анфусина ва мин сайyiати аъмалина. Ман яһдихиллаху фала мудилля лах ва ман юдлилху фала һадия лах. Әшһәду ан ла илаһа иллаллах вахдаху ла шәрика лах ва әшһәду анна Мухаммадан абдуху ва расулух. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгалә безгә мөрәҗәгать итә. Вәлә тамутуна илля ва антум муслимун. Үлә күрегез, факат мусульман хәлендә генә ди, үлә күрмәгез. Только үлә күрегез, мусульман хәлендә генә ди. Я әйюхун насу таку раббакум лази халакакум мин нафси вахида ва халака минха зауджаха ва бәсә минкум риҗалан кәсира ва нисаа ва такуллаһ лази тасаалуна бихи вал архам инналлаһа кана алейкум ракиба. Аллаһ Тәгалә мөрәҗәгать итә, әй кешеләр ди, Раббыгыздан куркыгыз, кайсы ди сезне барлыкка китерде бер кешедән ди. Һәм шушы кешедән хатын-кызны барлыкка китерде. Һәм шушы ике кешедән дөньяга кешеләрне чәчте, ир кешеләрне һәм хатын-кызларны. Аллаһ Тәгаләдән куркыгыз һәм куркыгыз инде туганлык җепләрен өзүдә. Инналлаһа кана алейкум ракиба. Я әйюхәлләзина аману тақуллах ва кулу каулән сәдида. Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгалә әйтә, Аллаһ Тәгаләдән куркыгыз һәм яхшы сүзләрне генә сөйләгез. Бисмиллахир рахманир рахим. Вассалату вассаламу аля расулиллахи ва аля сахбиһи аҗмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Менә Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: Я әйюхәлләзина аману Кутиба галейкумус сияму кәмә кутиба галәлләзина мин кабликум ләгалләкум тәттәкун Әл-Бакара сүрәсе 183 нче аятьтә Аллаһ Тәгалә әйтә, Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгалә мөрәҗәгать итә иман китерүчеләргә. Сезгә ураза тоту фарыз булды, элекке халыкларга фарыз булган кебек ди. Аннары Аллаһ Тәгалә әйтә, Мин кабликум ләгалләкум таттакун, бәлки сез таква булырсыз ди. Аллаһ Тәгалә шушы аятта әйтә, иман китергән кешеләргә ураза тоту фарыз ди безгә ди, һәм бәлки таквалыкка ирешерсез ди. Ягъни шушы аятны мин ни өчен укыйм, чөнки Рамазан ай үтте. Рамазан үтте, Рамазан ай үткәч, без шушы Рамазан айда нинди гамәлләр җыйдык? Нәрсәләр эшләдек? Үзебезне үзгәрттекме яхшы якка? Безнең тәкъвалыгыбыз арттымы? Без Аллаһ Тәгаләдән күбрәк курка башладыкмы? Или безнең гөнаһларыбыз беттеме или бетмәдеме? Менә шушы бик мөһим. Менә шушы ураза тоту, намаз уку, хаҗ кылу ул тәкъвалыкка алып бара. Аллаһтан куркуны хисен арттыра. Аллаһтан курку хисе арттыргач, ул вакытта кешене әхлагы яхшыра. Әгәр дә кеше намаз укып, ураза тотып, тәкъвалыгы артмаса, әгәр дә тәкъвалыгы артмаса, әхлагы яхшырмаса, Димәк, Рамазан айда ураза тотып, ул файда алмады. Намазы күп, төнге намазлар күп, ул аннан файда алмады, аның тәкъвалыгы артмады дигән сүз. Әгәр дә без элекке заманда халыкларга карасак, сахабаларга, сахабалар 6 ай буе уразаны көткәннәр, Рамазан ае көткәннәр, дога кылганнар. Аннары шушы Рамазаны үткәч, алты ай буе дога кылганнар, Я Раббым Алла, шушы безнең Рамазан аенда изгелекләребезне кабул ит дип, уразаларыбызны кабул ит дип дога кылганнар. Безгә дә алар безгә мисал булып тора, алар безгә үрнәк булып тора. Без дә аннан үрнәк алырга тиеш. Рамазаны үтте, дога кылырга кирәк. Я Раббым Алла, безнең инде Рамазан айда булган изгелекләребезне кабул ит. Намазларыбызны кабул ит, уразаларыбызны кабул ит. Аннары икенче ярты ел дога кылырга кирәк, Я Раббым Алла, мине Рамазанга ирештер, Рамазанны миңа ирештер дип. Аннары хадис килә, Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте, түбәнчелек булсын шул кешегә ди. Кем Рамазан аена кереп, аннан гөнаһлары гафу ителмичә чыкты ди. Бу хадисне Тирмизи китерә. Ягъни төнне намазлар укыды, уразалар тотты. Аның теле үзгәрмәде. Гайбәт һаман да сөйли. Харам ашый, харам керә, мәсәлән, харамга керә. Хәмер эчә. Бу, димәк, Рамазан айда ураза тотуның моның тәэсире булмады. Ул просто ач кына торды, димәк. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте бит, хәдистә килә. Ашамыйча Аллаһ Тәгалә ач тору аңар кирәк түгел ди. Ягъни син ураза тоттың вроде, но ач кына тордың. Син шәһвәттән тыелдың, син эчүдән тыелдың, но синең гайбәттән тыелмады. Синең гамәлләрең үзгәрмәде. Шул өчен Рамазан айга кереп, Рамазаннан чыгып, бер хәлдә үзгәрмичә чыксаң, үкенеч, ди Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу шушы кешегә, ди. Менә кем Рамазан аена кереп, аннан гөнаһлары гафу ителмичә чыкты, ди. Индары Рамазан уразасын кабул булу билгеләре бар. Рамазан аенда гөнаһ кылудан туктап, шул гөнаһка әйләнеп кайтмау бер билгесе. Әгәр дә без гөнаһтан туктадык, бүтән шушы гөнаһка кайтмыйбыз икән, димәк, Аллаһ Тәгалә безнең уразаны кабул итте иншалла. Кире кайтабыз икән, куркыныч хәлендә Аллаһ Тәгалә шушы безнең гамәлләребезне кабул итмәскә мөмкин. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, "Вә такуну каллати нақадат ғазлаха мин баъди кувватин әнкәсән әнкәсә" ди. Ан-Нахл сүрәсе 92 аят. Аллаһ Тәгалә әйтә, оста итеп әрләгәннән соң җебен сүтеп бетергән хатын кебек булмагыз ди. Нахл сүрәсе 92 аят. Менә оста итеп әрләгәннән соң җебен сүтеп бетергән хатын кебек булмагыз ди. Нәрсә дигән сүз бу? Тәфсир галимы Ибн Кәсир шулай дип әйтә. Берен заманда Мәккә шәһәрендә җеп эрләүче бер ахмак хатын яшәгән. Оста итеп җеп эрләгәннән соң ул аны сүтә торган булган дигән. Ягъни оста итеп эрләгән, аннары сүткән. Бу ахмаклык. Нәкъ шулай ук без оста итеп Рамазан аенда уразаны тоттык. Намазлар оста итеп укыдык. Таравихларны укыдык. Но андары Рамазан беткәч кире гөнаһка кайту, бу нәкъ шулай ук килеп чыга. Җепне эрләгәннән соң сүтеп ату ташлы була. Бу димәк, димән, димәк, Аллаһ Тәгалә синең гамәлләрен кабул итмәгән дигән сүз. Аллаһ Тәгалә мондый уразаларны сакласын. Яндары шушы билге булып тора, кеше, мәсәлән, ураза тотты икән, мәчеткә йөри башлады, җомага йөри башлау. Ягъни, мәсәлән, кем ураза тота, кайберләре бар шундый, который намаз да укымый, җомага да йөрми, но ураза тота. Әгәр дә ул шушы ураза тотып беренче баскычка менде, килде монда җомга намазга, димәк, аның ураза тотуның файдасы булды. Димәк, ураза тотуның аны кабуллыгы булды дигән сүз, иншаллаһ. Я әйюхәлләзина аману иза нудия лис-салати мин яумил җумгати фасгау иля зикриллахи ва зарул бәйг заликум хайрун лакум ин кунтум та'ламун. Җомга сүрәсендә 9 аятта Аллаһ Тәгалә әйтә: Әй иман китергән бәндәләр! Әгәр дә җомга көнендә намазга чакырылса, Аллаһны искә төшерергә ашыгыгыз һәм сату алуны калдырыгыз, ди. Бу сезнең өчен хәерлерәк, әгәр дә сез моны белсәгез, ди. Җомга сүрәсе 9 нчы аятьтә Аллаһ Тәгалә әйтә. Аллаһ Тәгалә шушы аятьтә тагын мөрәҗәгать итә. Әй иман китергән бәндәләр, ди. Әй кәферләр, әй кешеләр дә дип әйтми, әй иман китергән. Кем Аллаһка иман китерде һәм кыямәт көненә иман китерде. Җомга көнендә намазга чакырылса, Аллаһны искә төшерергә ашыгыгыз, ди. Сату алуны калдырыгыз, ди. Сату алу монда любой эш керә. Өйдә бәрәңге утыртасыңмы, итек басасыңмы, или берәр җирдә эшлисеңме? Мине начальник җибәрми, ничек сине начальник җибәрми? Аллаһ сиңа кушкан намаз укырга. Причем монда начальник? Әйт, ну әйтәсең, әгәр дә мин эшкә бармасам, мине начальник эштән чыгара. Ну и что эштән чыгарса? Нәрсә кирәк сиңа андый эш, который сине намаздан тыя? Бар, бар икенче эшкә, э, Аллаһ та сиңа икенче эшне бирер. Хәдистә килә, Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху хәдисендә килә, кем дә кем Аллаһ ризалыгы өчен бер харам эшне калдыра икән, Аллаһ Тәгалә аңар икенче эшне, аннан әйбәтрәк эшне бирә. Моңа кирәк Аллаһка таяну. Ну яра, син начальниктан курыктың, Аллаһтан курыкмадың, но ведь син кабергә керәсең бар. Начальник сине временно сине куып чыгара эштән. Но син мәңгелеккә Аллаһ каршына басасың. Аллаһ Тәгалә синнән сорый, намазга бардымы, җомга үтәдеңме? Аллаһ каршына ничек җавап бирәсең? Мин сезгә андый сөйләдем инде, андый мисал китердем. Бер хәзрәткә бер кеше килде дә, әйтә, мин җомга йөри башладым, но мине начальник җибәрми ди. Хәзрәт әйтә, начальниктан курыкма, Аллаһтан курык ди. Ярар, бу инде намазга басты, җомга йөри башлады. Әйтә, минем эштә намаз укый торган урын юк ди. Мине начальник тыя ди намаз укудан ди. Хәзрәт, Аллаһтан курык ди. Анда бу начальниктан курыкмады, Аллаһтан курыкты, намазын ташламады, җомга йөрде. Аллаһ Тәгалә начальникны алыштырды ике айдан соң. Икенче начальник килде, бу моңар рөхсәт бирде җомга да йөрергә, аңар бер урын да әзерләп бирде намаз укырга. Менә Аллаһ Тәгаләдән курыксан, Аллаһ Тәгалә әйтә, чыгу ишекләрен күрсәтәм ди. Но кешедән курыксан, Аллаһ Тәгалә каршына гөнаһка батсан, Аллаһ Тәгалә шушы кешене шушы кешегә тапшыра, и шушы кеше нәрсә эшләргә тиеш, шуны, шуны эшли. И бу Аллаһның колы булмый, шушы начальникның колына әйләнә. Аннары кем дә кем Аллаһка һәм кыямәт көненә ышанса, аңа җомга көнне җомга намазын уку тиешле ди. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйт. Мәгәр авыру кешегә яки мусафирга, яки хатын-кызга, сабый балага, кол кешегә бу намаз мәҗбүри түгел ди. Ягъни авыру кеше булсын, җомга мәҗбүри түгел. Мусафир булсын, мусафир инде юлчы. Хатын-кыз булсын, сиңа мәҗбүри түгел. Сабый бала булсаң, сиңа мәҗбүри түгел. Килсә була, но мәҗбүри түгел. Но кем дә кем күңел ачу яки сату алу белән мавыгып җыймага бармаса, Аллаһ ул кешедән баш тарта. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә баш тартса, кемгә моңар ярдәм итә инде Аллаһ? Беркем ярдәм итә алмый. Хәдистә килә, кемгә Аллаһ ярдәм итә ди, аны беркемгә җиңә алмый ди. Ә кемне Аллаһ Тәгалә ярдәмсез калдыра ди, кем сун аннан соң аңар ярдәм итәчәк ди. Мәсәлән, исерек кешене бөтен кеше маташа моны исереклектән чыгарырга. Аллаһ теләми, не получается. Ни өчен Аллаһ теләми? Потому что үзе теләми Аллаһка борылырга. Аллаһка борылса, адымнар ясаса, Аллаһ аңар борыла, ул аны үзгәртә. Бөтен кешеләр җыелып аңар үзгәртергә ти, но не получается, потому что Аллаһ теләми, Аллаһ үзгәртми, потому что үзе теләми, Аллаһка каршына борылмый. Чынлыкта Аллаһ беркемгә мохтаҗ булмаучы мактаулы зат ди. Аллаһ Тәгалә безнең җомага намазга мохтаҗ түгел, уразага мохтаҗ түгел, намазга. Ул бай да, ул бай. Без Аллаһка мохтаҗ. Без намазга мохтаҗ, без җомага мохтаҗ, без уразага мохтаҗ. Аллаһ мохтаҗ түгел ди. Инде бу аят чабып баруны анатмый дигән, ә йөрәк һәм ният белән намазга баруны аната дигән сүз. Хәдис кем дә кем бернинди дә сәбәпсез рәттән өч җомганы намазын калдырса, Аллаһ аның күңеленә мөһер куя дигән. Менә кем дә кем бернинди сәбәпсез. Берәр җирдә эшләү монда сәбәпкә керми. Сәбәпкә керә менә хәдистә керә. Авыру сәбәпкә керә, мосафир сәбәпкә керә, хатын-кыз, сабый бала яисә кол булса, ул сәбәпкә керә. Но мин берәр җирдә эшлим, мине җибәрми дигән ул сәбәпкә керми. Менә Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху кем дә кем берни сәбәпсез рәттән өч җомганы намазын калдыра, Аллаһ Тәгалә аның күңеленә мөһер куя дигән. Мөһер куя дигән сүз моның күңеле Аллаһ Тәгаләнең сүзләрен кабул итми. Все. Бу инде аңар үгет насихат ясыйсың, Коръән укыйсың, моны укыйсың, аңар үтми. Аның гөнаһлары белән монда тулган, аңар пәрдә бар. Бу моннан да куркыныч әйбер юк, чөнки шушы гөнаһлар белән ул кабергә китә, аннан да газаплана. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте, кешеләр яки җомга намазын калдырудан туктыйлар, яки Аллаһ аларның йөрәкләренә мөһер суга дигән. Соңыннан алар гафилләр булачаклар. Гафилләр булачаклар дигән сүз диннән гафил. Игътибар бирми Аллаһка, кыямәт көнендә Аллаһка әзерләнми. Аннары Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фәиза кудияти салату фанташиру фил арди вабтагу мин фадлиллахи вазкуруллаха кәсиран ләгалләкум туфлихун." Әгәр дә җомга намазы укылса, җир йөзенә таралыгыз һәм Аллаһның фазыйләтенә омтылыгыз. Күп итеп Аллаһны искә алыгыз, бәлки сез уңышка ирешерсез, ди. Җомга сүрәсе 10 нчы аять. Аллаһ Тәгалә уже монда әйтә, Җома намаз укыгач, моннан соң, пожалуйста, эшкә бар, ди. Но только җомаганы кил, ди. Но шул вакытта Аллаһ Тәгаләне күп итеп искә төшер, ди. Кайчан син Аллаһ Тәгалә биргән нимәтен кәсеп итәсең? Инде Аллаһ Тәгаләнең фазыйләтенә омтылу хәләл юл белән кәсеп итү дигән сүз. Күп итеп Аллаһны искә алыгыз, Аллаһка буйсыну дигән сүз. Сату-алу иткәндә, башка дөньяви эшләрне башкарганда Аллаһка шөкер итү, Аны мактауны, Аннан кылган гөнаһлар өчен гафу сорауны аңлата дигән. Менә Аллаһ Тәгаләне күп искә төшерегез дигән сүз намаздан соң таралыгыз. Эшне эшләгәндә намаз вакыты җитте, намазны укыйбыз. Менә бу Аллаһны искә төшерү була иң беренче. Аннары эшне эшләгәндә тел белән субханаллахи, әлхәмдүлилләхи күп итеп Аллаһны искә төшерәбез. Менә бу Аллаһ Тәгаләне искә төшерү була. Аннары искә Аллаһ Тәгаләне искә төшерү була. Син эшкә барасың или базарда сатасың. Менә бер мисал хәзрәт китерә, кайда ул Германиядә булганмы, кайда Европада булган инде. Базарда сатканда бер мусульман кешесе үлчәвә куйганда әзрәк күбрәк куйган. Ну, берничә грамм күбрәк куйган инде. Бер шикләнә аптыраган, нишләп син күбрәк куясың? Миңа күбрәк кирәк түгел, миңа ровно куй дигән инде. Ул әйткән, үлчәү ди, кайвакыт ялгыша ди, плюс-минуска ди. Шуның өчен мин аны әзрәк күбрәк куям ди. Ул 5 процентка күбрәк куйган инде монда. Аннары сәбәбен белешкән, ул мосылман булган. Ул әйткән, мин Аллаһтан куркам, ди, моның өчен кыямәт көнендә җавап бирәсе булар, ди. Үлчәү әгәр дә дөрес күч күрсәтмәсә, мин ровно куйсам, ди, ал киметсә, ди, кыямәт көнендә ничек мин Аллаһ каршында җавап бирәм, ди. Менә бу җомгадан соң тора алып, Аллаһ Тәгаләне күп итеп искә төшерү, менә бу базарда сатканда да күрсәтә, синең Аллаһны искә төшерү менә бу базарда сатканда. Син монда килеп Аллаһка табынасың, ә базар саткач син шайтанга табынасың. Әгәр дә син үлчәүдә ялганыйсың икән. Шуның өчен безгә монда җомга киләбез, без моннан файдаланып китәбез. Безгә йөрәккә керергә тиеш, и безнең гамәлдә ул үтәргә тиеш. Шул вакытта гына җомгада килеп файдалану шул була ул. Аннары тоже бер мисал китерелә. Бер семьяда ди, тоже Европада берсе дингә килә. Хатыны христиан була. Дингә өнди инде не получается моны инде моңар әйткәндә өндәмә ди, туктат диннең дингә өндәүдән, син үзеңнең әхлагыңны үзгәрт дип әйттеләр. И ул үзенең әхлагы буенча эшли башлады. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, иң хәерлегез ди, сезнең үзегезнең гаиләләрегезгә хәерле булганыгыз ди. Все үзенең әхлагын, үзенең хатынына карата үзгәртте, балаларына карата үзгәртте. Вакыт үтте, үтте, и карый, хатыны динне кабул итеп, намазга бер, э, аны белән бер рәттә басты. Менә бу дингә эндәүнең нәтиҗәсе беренче китермәде. Ни өчен? Потому что ана әхлагы начар иде. Әхлагын яхшыртты, и менә бу яхшы әхлак аңа дингә эндәү булды. Аннары тагын бер мисал китерелә монда. Бер яшь кеше инде фитнес-клуб ачкан, мусульман кешесе. И анда ир хатын-кызлар белән бергә йөргәннәр инде анда, теге тоже анда. И бер хатын-кыз күрә, бу фитнес-клубның хуҗасы булган микән инде ул. Шушы хатын-кыздан күзен ала гел инде, карамый аңар инде. Ә хатын-кызга карамасан, ул инде теге яшь хатын-кызга карамасан, ул инде аптырый, нишләп миңа карамыйлар микән дип, ул ияләнгән, то, что матур хатын-кыз, аңар гел карыйлар инде. И бу моның белән беседага кергәндә, тегесе моны анаткан, то, что мин ислам диндә чит хатын-кызларга карарга ярамый дип, теге и бу моны әкрен белешеп-белешеп, тоже ислам дингә кергән. Менә бу күп итеп Аллаһ Тәгаләне искә төшерү менә шул да була. Үзеңнең күзеңне чит хатыннан аласың, башка хатын-кызларга карамыйсың дигән сүз. Менә бу субханакалла бихамдик әшһәдү ә ла илаһа илля астагфирука ва атубу илейк вассамигу дуа. إن الله ملائكته يصلون على نبيه يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وصام اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد بعدد من قعد وقام وصل وسلم عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى أهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين وارحمنا واحشرنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اللهم ارحم الخلفاء الراشدين أمراء المدينة الذين قضوا بالحق وكانوا يعدلون اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منه والأموات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات ومنزل البركات وقاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين. Аллаһумма ансур ман насара дин, вахдул ман вахдур, вахдул ман хадала дин, ибадаллах. Инна Аллаха я'муру бил адли вал ихсани ва итаи зил курба, ва янха анил фахшаи вал мункар вал баги я'идукум ла'аллакум тазаккарун. واذكروا الله العلي العظيم الحي القيوم يذكركم واشكروه يزيدكم واستغفروه يغفر لكم ولذكر الله تبارك وتعالى أعلى وأول وأعز وأجل وأعظم وأتم وأكبر وصلى الله على نبينا محمد وعلى صحبه أجمعين وأقيم الصلاة.